Эфирде яңалыклар чыгарылышы исән. Сез студияда Роза Хабибуллина. Алга таба төп темалар турында кыскача. 37:01 йортындагы янгынны 5 минут эчендә сүндерделәр, әмма хатын-кызның гомерен саклап кала алмадылар. Алар тиз килеп җиттеләр, ләкин машиналар торган өчен узак кирделәр. Шәһәрдәшләргә үлчәмнәре дөрес булмаган ак таяклар бирделәр. Сукырларга әлеге таякларны алмаштырырлармы? Гүзәл Шихапова ачыклады. Шалада катнашканнар командаларда бүйек лигаларга күтәргән. Иң тапкыр һәм шаян статусын кем алды? Чаллыда Кама КВН лигасы узды. Душанбе көнне кичке 5-нче йортыда янгын элемтәсенең үзәк пунктына 37:01 йортында ут чыгу турында хәбәр килә. 3-нче катта балкон яна. Тиз арада килеп җиткән янгын сүндерүчеләр утны 5 минут эчендә сүндерәләр, әмма бинада булган хатын-кызның гомерен саклап кала алмыйлар. Бүген балконның төтеннән каралган тәрәзәләре генә кичә булган янгын турында искә төшерә. 37:01 йортында яшәүчеләрнең күбесе бу вакытта эштә була. Янгын турында бер тәүлек узгач бездән генә белүчеләр дә бар иде. Уйдым мындай уйдым. Эзләрдә калмады. Абсолютно бер менде информация юк. Әйтәлмим. Кичә янгын монда булды. Машиналар белән, парковка белән бик зур проблемалар. Алар тиз килеп җиттеләр, ләкин машиналар торган өчен узак кирделәр. Янгын нибары 1 квадрат метр мәйданны били, әмма шулай да аянычлы нәтиҗәләргә китергән. Бер хатын-кызның гомере өзелгән. Ул Үзбәкстаннан туганнары янына килгән, фатирны арендалап торганнар. Әлеге янгынның төп сәбәпләре ачыкланмаган. Белгечләр ут белән сакчыл эш итмәгәннәр дип фаразлый. Верхняя часть туловища была обгоревшая. Вот, рядом были найдены пепельница, пачка сигарет. Вот. По словам ее родственников, она курила табачные изделия, вот. Также она болела эпилепсией, то есть она приехала для того, чтобы пройти обследование. Утны санаулы минутлар эчендә сүндерделәр, әмма белгечләргә ишек алдында кергәндә машиналар комачаулаган. Күбесе эштә булса да коткаручыларга проблема тудырганнар. Шуңа да алар махсус транспорт өчен ишек алдында һәр вакытта да урын булсын дип кисәтә. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Күрми торган шәһәрдәшләргә үлчәмнәре буенча кулланырга яраксыз таяклар кайтардылар. Шәһәрдәшләр бу җайланмаларны 5 ел көткән. Әмма таякларның озынлыгы 1 метрга да җитми. Социаль иминиятләштерү фонды белгечләре хаталарын таный. Бүген алар Сукырлар җәмгыятендә инвалидлар белән очрашты. Очрашуда хәбәрчебез Гүзәл Шихапова булды. Когда заключался госконтракт в Казани, присутствовали, представители общества инвалидов по зрению. Там коллегиально все это принималось, все это обсуждалось, и он был принят и включен в госконтракт. Соответственно, все наименования тоже также были включены. Таякларның үлчәме җитештерүчеләр белән килешү төзү этабында ук билгеләнгән булган. Инвалидлар өчен җитештерелүче әлеге җайланмаларның 40-тан артык түре бар. Аларның нечкәлекләре сукыр кешенең авыруына карап аерыла, әмма нинди генә түре булмасын, таякның озынлыгы мондый кечкенә булырга тиеш түгел ди шәһәрдәшләр. В данный момент вот эта трость, она для человека маленького роста. Потому что она, допустим, уже под мой рост, она очень короткая. Она должна быть длиннее для меня, на 30-40. Вот, это уже индивидуально. А так фактически она должна быть позвоночное сплетение. Кто-то берет по грудь именно. Потому что чем человек выше, тем у него, считай, и шаг больше, и он должен на 2 шага вперед данную трость ощущать. Чаллыда таяклар белән тәэмин ителергә тиешләр исемлегендә 111 инвалид чиратта тора. Шуларның 107-се көтелгән таякларны кичә социаль иминиятләштерү фондыннан алырга тиеш иде. 20-дән артык инвалид Сукырлар җәмгыятенә канәгатьсезлек белдереп килгән. По 5 лет они ждали эту тросточку, дождались долгожданную тросточку, а теперь эта тросточка заставляет их согнуться. Они это протестуют, и протестуют справедливо, я считаю. Социаль иминиятләштерү фондында таякларның берничәсе генә дөрес үлчәмнәргә туры килми дип аңлаттылар. Белгечләр үз хатасын таныды. Ризасызлык белдерүчеләр бүген үк таякларны алмаштыруга риза язды. По данной ситуации мы, с обществом инвалидов по зрению и с поставщиком фонда социального страхования проработали единый подход. По данной ситуации
поставщик в ближайшее время со следующей поставки произведет замену. Хатаны түзәтергә вәгъдә иттеләр, әмма вакытын тәгаенләмәделәр. Шәһәрдә 600-дән артык сукыр кеше яши. Аларның күбесе таякларны үзләре сатып алу ягында. Даруханәләрдә бу җайланмалар 500-600 сум тора, ә берәүләр заказ буенча 5-6 мең сум бая сата. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ел дәвамында полиция хезмәткәрләре 4 килограммнан артык наркотик мәддәне кулланудан алган. Шәһәрдә синтетика тарату очраклары артты. Бу хукук сакчыларында шәһәрдәшләрне дә борчуга салды. Нигездә үлемгә китерергә мөмкин булган дозаларны үй шартларында ясыйлар. Октябрь башында полиция хезмәткәрләре шәһәрдә 34 яшьлек хатын-кызны кулга алды. Тентү барышында белгечләр ярты килограмм метилэфедрон тапты. Мәддәнең авырлыгы ел дәвамында конфискацияләнгән наркотикларның ширеген тәшкил итә. Үсемлектән ясалган наркотиклар әйләнештә кимәгән. Полиция хезмәткәрләре шәһәрдәшләрне дә, күрше шәһәр районнардан килеп сәүдә итүчеләрне дә кулга ала. Наркодилерлар үзләренең корбаны итеп күбрәк яшьләрне сайлый. Потребителями является тоже так же, если взять синтетику, то есть наша молодежь города, к сожалению, молодежь города, которая также, скажем, имеет легкий доступ к интернету, такой же возраст наркопотребителей. Если вот, допустим, взять по возрастам, допустим, сбытчики у нас 18-24 лет, как преимущественно, да? Шәһәрдә наркотикларны үй шартларында җитештерүчеләр саны кимемәгән. Нигездә притон тотучыларның яше 30-дан арткан. Әлеге фатирларны ачыкларга игътибарлы күршеләр ярдәм итә. Дөрес җитештерүчеләр һәм аларның клиентлары кеше күзенә күренмәскә тырыша. Обычно наркоманы, которые туда приходят, они же знают, что их могут запалить, сдать. Они стараются приходить тихо, стараются не шуметь, то есть скрываются. Единственное там, что выдает это запах варки, вот когда они варят самодельно, там вот этот запах выдает. И бывает уже, когда они обратно покидают это в неадекватном состоянии, там со стеклянными глазами, уже соседи начинают догадываться. Синтетик наркотикларның төрләре көн сайын диярлек үзгәреп тора. Хәзер тормышны наркотик белән бәйләр өчен кечкенә дозаларда җитә ди белгечләр. Чалалылар хукук сакчыларына ак үлем белән көрәшергә ярдәм итә ала. Шәһәр һәм республика буенча кайнар элемтә телефоннары эшли. Шалтыратып аноним рәвештә үлем белән кайда сәүдә итүләрен хәбәр итәргә мөмкин. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Суд приставлары белән ачыктан-ачык сөйләшеп булачак. 20 октябрьдә сагат көндезге 1-дән 3-кә кадәр чалулар өчен махсус кабул итү пункты эшләячәк. Сорауларга Республика федераль хезмәте җитәкчесе Эльвира Лобашова җавап бирәчәк. Очрашуга 79 13 51 телефоны аша алдан язылу кирәк. Адресы Зәббестәсе, Комарова урамы, 35Б йорты, 11-нче кабинет. Шояннар һәм тапкырлар клубының Кама лигасы ачылды. Сара Садыхова исемендәге концертлар залында 13 команда очрашты. Биредә узган сезонның җиңүчеләре Марат командасы да катнашты, әмма яңа составта. Зур сәхнәгә беренче тапкыр чыгучылар да бар иде. Нәтиҗәдә беренче урынны уже можно командасы яулады. Гран-прины Алабуганың КФУ җыелма командасы алып китте. Тырышабыз үзебезнең команданы һәм редактор Маратны не подведем дип өметләнәбез. Иң инде төп безнең задача командаларны, Шалада катнашканнар командаларны бөек лигаларга күтәрергә. Телевизион лигаларга кайында ведущий булып Масляков була. Бүгенге менә кичләргез имин өчен сабылыгыз. Кировская обувная фабрика предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви. Замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. На все работы фабричная гарантия. Представители фабрики принимают вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 19 октября в КДК КамАЗ. С 18 по 23 октября белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. На площади УДК КамАЗ. Мужской вокальный ансамбль «Антем», город Санкт-Петербург. Тонкий юмор, захватывающее исполнение, великолепные голоса акапелла. 4 ноября – органный зал.
По просьбам жителей с 24 по 28 октября в КДК КАМАЗ пройдут лекции народного целителя Хусаина Табиба. В рамках мероприятия состоится выставка-продажа наборов трав, фитосборов и продуктов пчеловодства из Башкирии. Начало в 13 часов. Вход свободный.